Татар сәхнәсендә иң кыю җырчыларның берсе Римма Никитина Pixel Films Production кинокомпаниясе белән берлектә татар эстрадасында революцион клип тәкъдим итте. Ярты ел элек нәкъ шушы урында Римма «Караса бу күзләр» җырына төшерелгән клипны презентацияләгән иде. Хәтерләсәгез, аның сюжеты Голливуд блокбастерларыннан бер дә ким булмады. Яңа клип исә бөтенләй дә үзгә. Ул сентименталь булса да 18+ категориясына керерлек кадрлар клип чыкканчыга кадәр үк шау-шу куптарырга өлгерде инде. Ул клип минем чыннан тормышымнан алынган, минем егетем белән ташлашканнан соң язылган җыр һәм сюжеты да шуңар багышлананың. Төрле мәгълүмати чаралар тизере чыкканнан соң миңа мөрәҗәгать итә башладылар, төрле газеталардан чыга башладылар. Umuman сүз китте Римма татарский порнография төшергән дип. Иң кызыгы шунда, бу клип ике вариантта һәм менә пикантный вариантлары бүген презентацияда булачак. Телевидение рамкасында пикантный вариантларын нишләптер кертмиләр безнең. Һәм более скромныйрак вариант чыгачак. Монда бернинди начар әйбер төшермәдем мин. Хатын-кызлар кыю булырга тиеш. Кыю безнең хәзер шундый замана кайтып калды. Хатын-кызлар ура дип кычкырып алга баралар. Мужиклар чүпрәкләргә әйләнделәр. Күп мужиклар хәзер шундый һәм хатын-кызлар кыю. Һәм менә бу хатын-кызның кыюлыгы шушы клипта күренә дә инде. Бөтен әйбергә түзәбез, танк кебек барабыз. Сценарийның авторы Айдар Шаймарданов. Айдарга килгәчтә Айдар әйтә, Риммды төшерәбез ди. Ләкин курыкмыйсыңмы сонда кеше нәрсә дип әйтер икән дип курыкмыйсыңмы? Син әйтәм, курыкмыйм. Син минем кайчан курыкканны күргәнем бар дим. Һәм сценарий өчен зур рәхмәт әйтәсем килә Айдар Шаймардановка. Шәп чыкты, матур чыкты, төшерүчесе Айдар вообще шәп булды. Pixel Films во. Biz kompaniyamiz ismidan 70 minglik sertifikat qo'lga kiritamiz. Nashrlarga qilgan video uslublariga bizga Rustam Nurg'aliyevich aytgan prinsip bo'yicha estradamizni olg'a o'stirilgan degan so'z bo'yicha biz olg'a borishga tirishamiz. Albatta, shishkalarga elektiramiz, turli tanqidlarga elektiramiz. Rimmaga da xayrangina so'zlar kelaverishdi. Siz porno tushasiz, erotika tushasiz, siz короче shunday so'zlar aytadilar. Lekin Rimma o'z istidan butun javoblarni oladi. Biz butun kishilar tanqidli. Ishlab siz uni ko'rsatasiz, buni ko'rsatasiz. Lekin bugungi kunda biz maxsus Rossiya Federatsiyasi tomonidan uyushtirdik Bom TV kanali. Shunga ko'ra Rimma bizning kanal bo'lganda sen o'zining mumkinliklarini oshirgan mumkin. Birden-bir yakın kişilerimden, benim turumda bir köp informasiya bilen kişilerimden birisi bu, Aydar Şemardanov. Hürmetim şeksiz, bütün kliplerin ssenarinin avtoru Aydar Şemardanov. Aydar ne koyuyor? Bu vaza, но мен bunu şeşikə gəlirəm, bana akşa tuturup da verəm. Mena bir kabinde birgen, tuturup bitirgen, mansına bıraksın. Kubrak tuturursun yana şeşikə kırdım. Zor rəhmət. Rahmat barınızda da, молодцы, что siz bizning artistlarimizni ko'rasiz, siz ularni tanıysiz, поддержайте бешек bir-birimizni boshqa bir yerda kerak түгел. Синсез алга атлым җырына төшерелгән клипны тәкъдир итү кичәсенә Римма Никитинаның бихисап дуслары җыелган иде. Монда котлауларга да, чәчәкләргә дә һәм кыздыра торган чыгышларга да урын табылды. Бу клипта мен Римманың үзен күрермен дип уйлыйм. Чөнки ул Римманың характеры, күрсәтергә теләгән ниятләре, Римма белән безнең бер дуэт язылып тора бу көннәрдә, Алла бирсә, biz аны яздырып бетергәч ишеттербез. Гомумән Риммага телим, уңышлар алда әле biz аны күрербез улы сәхнәләрдә. Ул үз тамашачы табыр. Сезгә нәрсә әйтәсем килә? Бик зур рәхмәт сезгә менә шулай безгә biz менә Манзара премиясе лауреаты кешеләренә шушындый кичәләр оештырганыгыз өчен.
вариантта булачак. Берсе телевизион версия, икенчесе кыюрак вариант интернет өчен. Интернет дигәннән чарада татар дөньясының иң танылган 3 блогеры да катнашты. Алдынгы караш ияләре буларак аларның бу клипка карата фикерен үзләреннән белдек. Мин менә Риманы монда поддержка кебек килдем әйме. Мин аның иҗаты белән беренче менә Instagram җырынан таныдым инде әйме. Бик кызык җырлар, аннан соң үзе белән таныштым. Менә хәзерге вакытта бит безнең төрле продюсерлар бар әйме. Менә Рима үзе тырыша, бөтенсен үзе ясый әйме. Менә клипларга да акчасын үзе эшләй әйме. Шуңа күрә ул менә әзрәк теге новатор булырга тырыша инде әйме. Менә татар сәхнәсендә әйме. Ничек кабул итәләр икән белмим, но менә мин үзем Instagramнан беләм. Безнең кешеләр теге әзрәк татарны инде гел менә түбәтәйдә хис итәләр әйме. Теге яулык белән генә татарлар әйме. Бу инде теге ничек дисәм, адым дисәм инде шундый зур адым. Ну шулай да берничә попытка андый булды әйме безнең татарча сәхнәдә ясарга. Алар русчасы әйтеп не увенчались успехом. Татар эстрадасында барыбер мындай әйберне беренче булып эшләргә бер акча тиешидер. Шундыктан инде кешенең теге реакциясын тикшерергә, нәрсә әйтә, менә кешенең халыкның фикерен тикшерергә. Инде әгәр дә бик мотор фикерләр ишетелсә, инде бу очракта минем уйлавымча кешеләр мондый типтагы клипларны төшерүне дәвам итәрләр һәм инде менә Римма горурланып әйтер, менә мин беренче кеше булдым мондый типтагы клип төшерүче дип. Булай ул яктан килгәндә инде мин саныйм, һәрбер кешедә теге үзенчә экспериментлар ясап карарга тиеш дип инде. Аның начар ягын күрмим. Вайн төшергән очракта да кеше нәрсә күрәсе килә, шуны күрә. Әгәр дә алар кызык карый дип керәләр икән, миңа мәсәлән инде. Алар кызык күрә. Әгәр дә алар берәр нинди начар әйбер карыйсылар икән, начар әйбер күрәләр. Инде менә Риманың клибында да кеше нәрсә тели үзе менә күрергә, шуны күрә. Гомумән алганда менә инде минем бәгыркаем да генә үзе әйтә, то что кемгә нәрсә җитми, вот шуны сөйлиләр бит инде. Әгәр дә инде кешегә менә вот фу, порнушка дип әйтәләр икән, димәк аларга шул нәрсә үзләренә җитмидер инде. Мин көтәм Риманың клибыннан, инде мин кыскача гына булса да нәрсә турында икәнен беләм. Риманың клиплары бит инде ул бер вакытта да теге татар җырчылар бит инде ял итәргә баралар да, вот мин ял итәм, карагыз монда нинди матур фон, менә диңгез, шулай төшерәләр бит. Риманың ул клиплары гомумән тарихы була аның бер төрле. Вот менә мин бу клиптан да көтәм, чтобы ул клипта бер тарих булсын, сценарий булсын, төгәл. Әлбәттә, клип экраннарга чыгуга ук бәхәс уятачак. Берәүләр татар эстрадасында мондый клип күптәннән кирәк иде дисәләр, икенчеләр тәнкыйть утында тотачаклар. Барысы да тамашачыдан тора. Әмма презентациягә килгән танылган артистлар Риманың бу адымын хуплады гына. Әйе, татар эстрадасында инде әйтәләр күбесе шундай әйберләр ярамый. Юк инде, мин дип уйлыйм, татар эстрадабызга бит үсәргә кирәк. Ничек үзе әйтәләр, хоч без шул нигә инде киләбез. Клиплар, алар бу бит клип инде, бу бит инде ни, шундай әйбер түгел бит инде, уятсыз әйберләр түгел бит. Ну, ярар иде әзрәк кенә булды. Ничектер менә рус эстрадабызда әйме, анарсын безнең менә Европаның эстрадаларын карасаң, анда бит инде бик күп клиплар менә шундай сценалар да бар әйме, шундай әйберләр бар. Бу әйберләргә әйбәт карарга кирәк. Күңелле карарга кирәк. Миңа бик ошады, бик күңелле клип булып чыкты. Сюжеты да бар, качествосы әйбәт. Шуңа күрә Риммага мин инде зур уңышлар телим. Без аның белән инде менә күптән таныш. Карыйм, эшли, менә яңа җырлар яздыра, костюмнары бик матур, бик әйбәт. Һәм инде ничек әйтергә була, аның үзенең фишкасы бар, образы бар. Постельная сцена в этом клипе, я считаю, то, что это правильно, потому что нужно развиваться не только развивать вот такие народные пения, но и такое эстрадное направление тоже нужно развивать, потому что наша молодежь
вот тоже на месте не стоит, им тоже хочется послушать новых песен, новых клипов посмотреть. Ну, мне кажется, это нормально. Ailedagi shunday so'z bor edi, kishi narsa aytir degan. Obo qizim qisqa ko'ylak kiyib chiqasan, meni kishi narsa aytir. Obo qizim yeringa bo'yab chiqasan, meni o'ramga kishi narsa aytir. Mana shunday bir bor edi, ko'p ovullarda da bor ol. Rimma endi ol bizning yoshlar kerak narsa ishlasa da ol o'z fikrini aytgan, o'z narsa ishlasa kelgan shuni ishlagan. Bu turmushda umuman men sonim kishini nechikda bo'lsa qiyirsitirga, onun fikri bilan kelishmasga kerak tugul, chunki sen men masalan bulay ishlayim, menim shunga huquqim bor. Rimma shulay yo'q. Nechik tili shulay ijod etirga huquqi bor. Синсез алга атлым клибы турында күп бәяләмәләр әйтелде. Инде ниһаять, аны карарга да вакыт җиткәндер. Siyem canım birden birem didin, yerkeledin hem nazladın söydün, hislerimden kışkırıplar girdin, vəqdələrindən yıksan sen birdin. Emin seni zaman yaratsan da, şaşıp sıyıp üzülüp sansan da, geri qaytmayım tizlenip bassağına, gurur basım alğa atlayım alğa. Emin seni zaman yaratsan da, şaşıp sıyıp üzülüp sansan da, geri qaytmayım tizlenip bassağına, gurur basım alğa atlayım alğa. Yaşay olmazsın sen minsiz didin, yüreğimde top izip gittin, yuvalır bu deyip şatlanıplar yürüdün, kaynar merhametimni ötirdin. Emin seni haman yaratsam da, şaşıp sıyıp üzülüp sansam da, geri qaytmayım tizlenip bassağına, gurur basıp alğa atlayım alğa. Emin seni haman yaratsam da, şaşıp sıyıp üzülüp sansam da, geri qaytmayım tizlenip bassağına, gurur basıp alğa atlayım alğa. Emin seni haman yaratsam da, şaşıp sıyıp üzülüp sansam da, geri qaytmayım tizlenip bassağına, gurur basıp alğa